Кай җиргә карыйм? Камера карыйм. Монда. Кара. Мен уйлап куйдым да, мин әйтәм шундый якты музыка яздым. Әйтәм бәлки мин ниндидер җиңел хисләр белән кайтам Казанга. Лилия башкача кайта бит Казанга. Безнең һәрберебезнең үз тәҗрибәбез бардыр, үз тормышыбыз. Һәм ничек ул җыр туды? Ул җыр туды. Икенче турда инде дип әйтим. Безнең командада бик танылган, сәләтле, бик кызык шагыйрәне ничектер тормышым миңа алып килде. Лилия Габайдуллина. Һәм ул миңа бик кызык иде. Беренчедән, мин бит инде күп еллар барыбер үземә таныш булган шагыйрьләр белән эшлим. Алар сер түгел, аларны барысы да белә. Һәм менә беренче турда да безгә шулай шыбага булса да, барыбер эләкте Луиза. Безнең Луиза белән инде иҗатыбыз болай да бар. Һәм мин кем икәнен Луизаның беләм. Һәм менә бу актриса дигән җырны мин махсус кына аңа әйтмәдем. Мин белдем, ул теманы тартып чыгара ала. Монда миңа бер дә таныш булмаган шәхес